Мөселманнар Хоч сәфәрен башлады. Казан аэропортыннан кичә кузгалган бер төркем пассажирлар Мәккә шәһәренә исән-имин барып җиткән. Изге сәяхәткә кузгалучылар арасында хезмәттәшебез ТНВ каналында трансляцияләнүче насихәт тапшыруын авторы Ләйсирә Фазлыева да бар. Хәзер ул безнең белән элемтәгә чыгачак. Ләйсирә, изге урын Татарстан мөселманнарын ничек каршы алды? Хәерле кич, хөрмәтле коллегаларыбыз, хәерле кич, мөхтәрәм телевизор караучыларга. Кичә 25-е киткән Татарстан мөселманнарының беренче төркеме инде Мәккә шәһәрендә. Казаннан туры Җиддә аэропортына очкан 220 кеше сыйдырышлы самолетыбыз уңышлы утырды. Алар арасында хаҗ кылырга килгән мөселманнардан тыш төркем җитәкчеләре, табиблар бар. Кардәшләребез ислам дине таләпләре буенча ихрам халәтенә кереп, гомрә, кеше хаҗ гамәлләрен инде үтәргә дә өлгерде. Татарстан Дини нәзарәтенең хаҗ төркеме безне биредә 5 кунакханәдә урнаштыра. Шуларның берсе менә биредә, бүлмәләрдә 4-7 кеше бер юлы яшәячәк. Без Мәккә шәһәрендә бик эссе, 50 градуска якын җылылык, әмма бүген бераз җиләсрәк. Әмма яши торган бүлмәләрдә, ашханәләрдә, гыйбадәт кылына торган изге урын Әл-Харам мәчетендә, гомумән шәһәрдәге биналар эчендә һава суыткычлар эшли. Улы хаҗ гамәлләре исә Зөлхиҗҗә аеның 8-нче көненнән башланачак. Бу милади ел агышы белән 2 октябрьгә туры килә. Аңа кадәр Татарстаннан мөселманнарның калган төркемнәре дә Мәккәгә килеп җитәчәк. Нәзарәтнең хаҗ төркеме улы гамәлләр кылыначак урыннар белән алдан таныштырырга вәгъдә итте. Әлбәттә, кардәшләребез көннәрен Әл-Харам мәчетендә гыйбадәт кылып, бу мәчеттә намаз Расул Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям сүзләре буенча гадәти мәчеттә укылган бер намаздан 100 мең тапкыр саваплырак санала. Шулай ук Кәгъбәтуллаһ каршында дугалар кылып һәм исламдагы төп вакыйгалар булган тарихи урыннарны зиярат кылып үткәрергә тели. Бездә менә шундый яңалыклар, имин яшәгез, без исә Мәккәдә ватаныбыз өчен дугада калабыз. Рәхмәт, Мәккәдән хезмәттәшебез Ләйсирә Фазлыева иде.